Кыямәт көненә кадәр барырга тиеш булган динне дөньяви фәннәрсез күз алдына китереп тә булмый. Чөнки дөньяви фәннәр тормышның техник яктан алга китүен тәэмин итүләр нәтиҗәсендә шәргый кануннарга да өстәмәләр кертелүгә сәбәп булалар. Ислам дине шәригатькә нигезләнеп идарә ителүче яңа дәүләт системасы барлыкка китерә. Шушы чорда бөтен фәннәргә нигез салына. Моңа кадәр булганнар бергә җыела, тупланыла. Югары әхлак, Аллаһ Тәгаләгә булган ныклы ышаныч һәм буйсыну, гыйлемгә булган мәхәббәт, омтылыш мөселманнарны моңарчы булмаган бөеклеккә күтәрә. Европада хәтта югары катлам кешеләре дә белемне кирәк дип санамаган бер вакытта Ислам дөньясында мөмкинлекләре булмаган түбән катлам кешеләренең балалары өчен бушлай укытыла торган мәктәпләр эшли. Шунысы мәгълүм, Европада монастырьларда да 80-нән артык китап булмый. Ә Кордова хәлифе Әл-Хакам китапханәсендә 400 мең том китап, ягъни Европаның калган өлешендә булган кадәр китаплардан күбрәк була. Һәм бу әле иң зур китапханә булып саналмый. Мәсәлән, Каһирә китапханәсендә 1 миллион, Сириянең Триполи китапханәсендә 3 миллион, ә Багдадның Хикмәт йортында 4 миллион том китап була. Һәм бер Кордовада гына ел саен 18 мең китап бастырыла торган була. 8-9 гасырда хәлифәт дөньяның кәгазь чыгару үзәгенә әверелә. Мөселманнар үзләре буйсындырган һәрбер шәһәрдә иң элек мәчет салалар, аннары гомуми белем бирү, һөнәри уку йортлары һәм университет оештыралар. Һәм бу университетларда дини белем белән беррәттән дөньяви белем дә өйрәтелә. Бөтен Европада җирне яссы дип аңлаткан һәм җирне шар кебек түгәрәк дип өйрәтүләр мөртәтлек булып саналган бер вакытта, гарәпләр инде 9 гасырда ук балаларын мәктәпләрдә глобустан укыталар. Ибн Фиркас 800 елда очкыч уйлап таба, ясый һәм сынап карый. Моннан соң 500 ел үткәч кенә Роджер Бекон Ибн Фаркас, Фиркас хезмәтләренә таянып очкыч ясый ала. Ә Леонардо да Винчиның уйлап табуы Ибн Фиркастан соң 700 ел үткәч кенә була. 17 гасырда оптика фәненә нигез салучы булып саналган Ньютон яктылык нурының төрле төсләрдә торуын ача. Һәм бу оптика фәненә кагыл Бу һәм оптика фәненә кагылышлы башка ачышлар да 11 гасырда Әл-Хайтами тарафыннан эшләнгән булалар. Мөселманнар беренче булып дары һәм дары белән ата торган утлы кораллар ясыйлар. Бөек галим, энциклопедист Әбу Райхан Әл-Бируни математика, астрономия, ботаника, география, гомуми геология, минералчылар саны 1 миллионга җитә. Ә бу чорда Европаның иң зур шәһәрләреннән саналган Парижда нибары 40 мең кеше яшәгәне билгеле. Европада югары даирә түрәләр үзләренең балаларын Кордова, Тунис, Багдад университетларына укырга җибәрәләр. Багдадтан алып Испаниягә кадәр булган университетларда христиан һәм яһүд студентлары укыйлар да үзләренә кадәр булган цивилизацияләр, империяләр язмышына дучар булалар. Иман кими, әхлаксызлык арта, хакимият, байлык бүлешү башлана. Дөнья байлыкларына ия булган мөселманнар бүгенге көн белән яши башлыйлар. Аларны инде иртәгәге көн кызыксындырмый. Шул сәбәпле мөселман галим мең дә бер кичәдән башка горурланыр нәрсәләр калмагандыр да. Ә европалыларга килсәк, алар кыргыйлыктан чыгалар һәм киләчәккә зур омтылышлар белән яши башлыйлар. Алар гарәп уку йортларында белем алып, тәре походлары кебек төрле сугышларда гыйбрәтләнеп, кыскасы, бөтен мөмкин фәнни ачышлар нәтиҗәсендә европалылар мөселманнар белән чагыштырып булмас дәрәҗәдә алга китәләр һәм яңа Европа цивилизациясен тудыралар. Ә мөселманнар киресенчә, гыйбадәт дәрәҗәсендә калып, Шушы гыйбадәттәге төрлелектә үзара бәхәсләшеп, ныклы иманга ия булмаган итеп күз алдына да китерә алмыйм. Моны икенче төрле дә әйтергә була, динсез фәнгә ышанырга ярамый. Бүгенге көн галимнәре дә Аллаһ Тәгаләнең барлыгын инкарь итмиләр. Эволюцион теориянең кешеләрне диннән аерып коллыкта тотар өчен уйлап чыгарылган яңа ялган фән икәнлеген таныйлар. Аллаһ Тәгалә галимнәргә аңлау сәләтен, сәләтен башкаларга караганда күбрәк бирә. Алар материал тормышны күп өйрәнүләре, төрле фәнни ачышлар нәтиҗәсендә Аллаһ Тәгаләне бу дөньяларның бердәнбер халык кылучысы икәнлеген тануга ирешәләр. Исаак Ньютон Аллаһ Тәгаләне тасвирлап түбәндәгеләрне әйткән: Илаһи зат мәңгелек һәм абсолют. Ул бөтен нәрсәгә көче җитүче кодрәт иясе һәм ул бар нәрсәдән хәбәрдар, бар нәрсәне дә белүче. Аның барлыгы мәңгелек белән бәйләнгән. Ул элек булган, хәзерге вакытта була торган һәм киләчәктә булачак нәрсәләрнең барысын да белә. Ул чиксез, аның чиге юк. Ул мәңге хак. Аның бар булуы мәңге. Ул һәрбер җирдә бар. Аның барлыгы урын һәм вакыт белән бәйле түгел. Ул вакытны һәм шул вакыт араларын барлыкка китерүче. Бу сүзләрне укыган кеше ничек итеп аның авторын һәм шул автор нигез салган фәннәрен динсез дип әйтә алыр икән? Фәнгә ия булган Европа бүген дөнья белән идарә итә, әмма соңгы вакыйгалар дөньяның исламлашуын күрсәтә. Чөнки Аллаһ Тәгалә бу дөньяны һәм андагы барлык җанлы һәм җансыз нәрсәләрне үзенә генә буйсына торган итеп халык кылган. Дин белән фән дөнья арбасының ике тәртәсе кебек. Ике тәртә тигез, ныклы булганда гына арба алга барырга мөмкин. Исламнан аерылган Европа цивилизациясе дә әхлаксызлык упкынына тәгәрәп үзенең һәлакәтенә бара. Ислам тарихы үзенең югарыга күтәрелүләре һәм түбәнгә төшүләре белән татар халкының да тарихы. Шуның өчен аның югарыга күтәрелүен без горурлык итеп кабул итсәк, түбәнчелеккә төшүен исә кимсетелү итеп кабул итәбез. Тарихны кире язып булмый, ә эшне алга карап алып барырга кирәк. Без мәдрәсә коллективы һәм шәһәребезнең фән галимнәре Ак мәчеттә семинарлар, түгәрәк өстәлләр, төрле дәрәҗәдәге конференцияләр оештырып, фәннең динсез, диннең фәнсез була алмавы турында сүз алып барабыз. Бүгенге болгавыр, тотрыксыз чорда үзара фетнәләрдән чыгу юлын шушы бергәлектә, бердәмлектә күрәбез. Без дөньяда бара торган социаль процессларны тотрыкландыруда исламның әһәмиятен аңлаган хәлдә, үзебезнең халкыбызның киләчәгенә зур ышаныч, файдасы булыр дигән зур өмет белән әлеге фикерне күтәреп чыктык. Һәм шушы халыкара конференция аша башкаларга да җиткерергә ниятләдек. Аллаһ Тәгалә эшебезне хәерле кылсын, конференциядә катнашучыларга зур уңышлар, саулык, сәламәтлек, бәхет, иман байлыгы телим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.